Әлфия Фәрит кызы Мавлютова хөрмәтенә алдагы кытлау хаты яңгырый. Матур 48 яшьлек туган көне белән аны күрше дус кызлары Мәрьям, Халисә һәм Мәрьям кытлыйлар. Бу дөньяда барыбыз да кунак кына икәнен белеп яшәргә тиеш. Без дә үз чиратыбыздан моны исебездән чыгармыйча, дуслык хисебезне саклап, Худайдан биргән һәр көнебезне аралашып үткәрергә тырышабыз. 3 бала анасы булган дустыбыз бар гомерен үз гаиләсенә багышлап, яраткан хатын да, газиз әни дә, сөекле әби булырга да өлгерде. Кайчан кермә, Әлфиянең тәмле ризыклары пешеп, табыны тулы. Аның бакчасы, өйе дә гөл чәчкәгә күмелгән. Әлфия безнең барыбызның да күңелен бер җылы сүзе белән генә дә күтәрә ала торган кеше. Тормыш иптәше Кәбир белән алар бик туры килгән матур пар. Сыкланабыз да, үрнәк тә алабыз алардан. Әлфиянең тырышлыгы, уңганлыгы аларның гаилә учагын җылытып, матур яшәтә ала. Дустыбыз бик акыллы, тыйнак, чын татар хатын-кызларының үрнәк илгесе ул. Әлфиягә бар сиребез дә, кайгы шатлыгыбыз да сыя. Ул барысын да үзенең йөрәге аша үткәрә. Безне бик хөрмәтләп, якын күреп яши. Шуңадыр инде без эшкерсез дустыбызны бик яратабыз. Кадерлебез, сине чын күңелдән матур туган көнең белән котлыйбыз. Исәнлектә, саулыкта, яраткан тормыш иптәшең белән бала-оныкларыгызның бәхетен күреп яшәргә насыйп булсын сезгә. Бар хыялларыгыз тормышка ашсын. Синең тормыш яратуың, шаянлыгың, шуклыгың моңа нык ярдәм итсен. Бәхетле бул дустыбыз. Көне нигә матур икән дисәм, бүген дустымның туган көне бит. Гомер үтә диеп борчылмыйча, шатланып, көлеп кенә бәйрәм ит. Саулык кына юлдаш булсын сиңа, теләкләрнең иң изгесе. Кайгы хәсрәт читләп үтсен сине, һич тә тапланмасын күңелең көзгесе. Барыр юлың гел аклыкта булып, дуслар гына очрап торсыннар. Дусларыңның җылылыгын тыеп, дошманнарың телсез калсыннар. Мин үземә ниләр телим икән, сиңа булсын барлык теләгем. Бу йөрәктән чыккан сүзләремне чын йөрәктән сиңа теләдем. Туган көннәр бик күп булсын әле, алсу таңнар бик күп атсыннар. Киләчәгең дигән ак болыттан бәхет булып сиңа яусыннар. Хөрмәтле Әлфия Фәритовна, туган көнегез мөбарәк булсын. Дусларыгыз сайлаган чорны да бүләк итеп кабул итегез. Матур булып, таңнар ата иртәдә, рөхсәт итче сине дустым, бераз котлап китәргә. Иң мөһиме яше узак, таза сау гына булып, йөзләрең, күзләрең шатлыкка торсын тулып. Туган көнең белән сиңа теләкләр күп теләргә, сине мактар өчен дустым, сүзләр җитмәс сөйләргә. Иң мөһиме яшә җирдә, бәхетле кеше булып, эшең калсын, үзең калсын, күпләргә маяк булып.